Модель болуу кыялы менин белекей шакта бар иде, азыр инде өзүмдүн турмушуна медицина менен бейлегеш, ол кыялым жок. Кичинекейден эбиим мага Габдурахман Абсалямовдун «Ак шешектер» китабын окуйду. Ол менин ушунун кадар белекей шактан ук көңүлүмө кирип калган. Өзүмдү биле башлагандан бери мен аны өзүм да бир нече тапкыр окуп чыктым. Һәм ушундагы Гүлшахиде образынын ак халатлы, матур, саф, милли рухлы кыз болуу менин үчүн бик истеликтүү болуп көңүлүмө кирип калган һәм шунга ол мага нак менә шушы китап аша мага этәргеч булды табиб булырга. Уңайлырак хис итәм әлбәттә кроссовкида, ләкин матур кыз ролинда өзүмдү хис итәм туфлида. Яулык. Бийикликтен куркам һәм караңгыдан. Әлбәттә чыга алыр иде дип саныйм. Чыннан да татар кызы, милли рухлы татар кызы, ул журналларда чыгарга лаеклы. Әлбәттә беренче чиратта тыйнак булырга тиеш, тәрбияле, кешеләргә хөрмәт белән карарга тиеш һәм матур итеп сөйләшергә тиеш, тиешенчә. И туган тел, и матур тел, әткәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем.